Беренче класска баручы балалар булмау аркасында инде күпме 11 еллык мәктәпләр 9 еллыкка да калды. Сез бит үзегез дә авыл башлыгы, авыл, район башлыгы булып эшләгән кеше буларак. Рәхмәт бик зур. Ул проблема бар. Аны юк дип әйтеп булмый. Бигрәк тә авыл хуҗалыгы өчен. Шуңа күрә безнең бүгенге көндә 20 авыл хуҗалыгы профессияле юнәлешендә кадрлар әзерләүче урта махсус уку йортыбыз бар. Бүгенге көндә алар эшләп киләләр. Һәм бүгенге көндә без инде Сарманда, Әтнәдә, Актанышта, Буада, шул ук Мамадышта бик әйбәт сыйфатлы материаль-техник базаны да җавап бирә торган, программалар буенча да җавап бирә торган уку йортлары булдырдык. Безнең үзебезнең программабыз бар, шулар нигезендә географик урынына карап, һәрбер җирлектә әйбәт сыйфатлы белем бирерлек уку йортларын без алдыру буенча эш алып барабыз бүгенге көндә. Бүген ул Мәсьәлә бар. Бала инде бер авылдан китә икән, бигрәк тә шәһәрне күрә икән, аны ул кире авылга кайтару җиңел түгел. Шуңа күрә без, мин үзем дә элек район хакимияте башлыгы буларак, район башлыклары белән аларның фикерен тыңлап, алар белән тыгыз элемтәдә булып эшне алып барырга тырышабыз. Без бүгенге көндә милли мәгарифне үстерү буенча концепция кабул итеп ятабыз. Инде финиш туры сызыгына чыктык дип әйтергә кирәк. Аның нигезендә без эш картасы булдырачакбыз. Ягъни, сез бу турыда беләсез, мин инде әйткәнем дә булды, мәгариф министрлыгының төп алга куеп эшли торган юнәлешләренең берсе бу. Бездә инде ике дәүләт теле, дәүләт теле, рус теле, татар теле. Бар инде объектив, субъектив сәбәпләр, сез алар турында беләсез, но без үзебездән торган эшләргә тиеш дигән без бурыч куябыз. Шуңа күрә бу хәрәкәт башланды дип әйтәсебез килә. Хәрәкәт башланды дип әйтәсебез килә. Ул төрле юнәлештә, өч юнәлештә дип әйтергә кирәк. Кадрлар мәсьәләсе, безнең укыту технология, укыту методикасы, укыту әсбаплары, болар бөтенесен дә үз эченә ала һәм шунда ук безнең профориентация үз Профориентация эшен дә бу үз эченә ала дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә әле быелгы нәтиҗәләр безне канәгатьләндерә дип әйтеп булмый. Без инде икенче ел рәттән татар телендә тугызынчы класслардан экзамен алабыз. Ләкин әле без аның тулысынча объектив дәрәҗәдә бәя бирерлек дип әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә без аның механизмнарын да ел саен үзгәрткәннән үзгәртә барабыз. Киләсе елга без инде планлаштырабыз, язмача гына түгел, тел сөйләшү дәрәҗәсендә дә экзаменны кертергә һәм ул өч дәрәҗәдә булырга тиеш, чиста татар балалары өчен, татарча белмәгән татар балалары өчен һәм рус балалары өчен темалар аерым эшләнәчәк безнең һәм аларны сөйләштереп караячакбыз, ягъни бу юнәлештә без камилләштерәчәкбез эшебезне. Һәм инде без максат итеп куябыз безнең урта махсус уку йортларында татар группалары. Быел инде беренче карлыгачлар безнең барлыкка килде. Татар группалары ачып татар телендә укыта башлаячакбыз. Һәм инде югары уку йортларында шулай ук без эш алып барабыз. Аларда да татар группалары булдыру һәм бигрәк тә бу татар теле укытучыларын без инде Иприевкада әзерләмәсәк, без кайда әзерләргә тиеш? Шуңа күрә бу мәсьәлә буенча без аңа ярдәм итәчәкбез.